Родной язык, святой язык, отца и матери язык. Как ты прекрасен, целый мир в твоем богатстве я постиг. Качая колыбель, тебя мне в песне открывала мать, а сказки бабушки потом я научился понимать. Родной язык, с тобою смело шел я вдаль. Ты радость возвышал мою, ты просветлял мою печаль. Родной язык, с тобой вдвоем я в первый раз молил Творца. О Боже, мать мою прости, прости меня, прости отца. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне укыдым.